Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез ТМТV каналында музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Аның алып баручысы мин, Алиня Давыдова булам. Бүген тапшыруда җырчылар белән мәктәп елларына әйләнеп кайтырбыз. Кем нинди билгеләргә укыган, кайсы җырчы мактау тактасында торганын һәм башка кызыклы мәгълүматлар белербез. Без башлыйбыз. Музыкаль коймак хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрәбез. Бездә премьера. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең, җитят ярылар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар.
Мәктәп сүзенең турыдан-туры тәрҗемәсе ял итү дигәнне аңлата. Мәктәпләр барлыкка килгәндә, анда вакытны файдалы һәм рәхәт итеп үткәрергә генә йөргәннәр. Әйе, укырга, язарга өйрәнү, мисаллар шишу ул ял итү дигән мәгънәне аңлаткан. Әйдәгез әле без дә ял итеп алыйк. Юк, үзебезчә ял итәбез. Җайлап утырыгыз һәм киләсе клипны карарга әзерләнегез. Айгөл Рәхимова сезнең экраннарда. Йөрәгем яна, нишләргә? Синсез ничекләр хәзер яшәргә? Янымда юк син дәшәргә. Әйтерсең томан эчендә, керәсең син качак төшемә. Күмелепләр күз син, күз яшенә. Сине кайдып сарыйман, бары тик син, сине уйлыйман. Тынғылык юк бит күңелемә, яна йөрәгем йөрәк түзгенә. Аерым дим без, нигә без генә? Сагышу басар йөзләремне, син киткән юллардан әйтелми калды әйт. Сагынуга мин түзәрменме, сагышу басар йөзләремне. Син киткән юллардан әйтелми калды әйт. Сагынуга мин түзәрменме. Музыкаль коймак хит парадын дәвам итәбез. Җырчы Азалия Валиеваның да мәктәп елларына әйләнеп кайтыйк. Азалия мәктәптә укыганда мактау тактасында торган. Күп гастрольләрдә йөрсә дә уку ягыннан сынатмаган. Әдәпле, акыллы, күпләргә үрнәк булган укучы ул. Җырчы кичкенә вакытта ничек тырыш булса, хәзер дә шулай ук. Тормышта да, иҗатта да яңалыкка омтыла. Тукталырга җыенмый, җырындагы кебек. Бу атнада Азалия Валиева 8-нче урынны яулады. Карыйбыз.
Тапсам бір мәлдәниктер. Тукталып калам, юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз. Бер вакытта да чабам бәхет каршысына, күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Дуслар, май айының иң көтелгән вакыйгасы якынлашты дисәк тә була. Ни бары 6 көннән соң Татар радиосының 20 еллык юбилей концерты булачак. Татар эстрадасының иң-иңнәре бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Данир Сабиров, Элвин Грей, Эльмира Калимуллина, Зөлфәт Хаким һәм башкалар. Килми калмагыз. 26 май Татнефть арена залы. Көтеп калабыз. Без музыкаль каймак хит парадының киләсе резиденты белән танышып үтик. Аның җырын куеп җибәрәбез.
Киләсе җырчы кечкенәдән үк бик актив бала булган. Мәктәптә бер генә чарада ансыз үтмәгән. Сүз Оксана Мөхәммәдиева турында бара. Концерт, спектакльләр, яңа ел бәйрәмнәрендә Оксана гел алып баручы булган һәм әлбәттә җырлаган. Күрәсезме, ул үзенең иҗат юлын инде мәктәп бусагасыннан ук башлаган. Бүгендә ул популярлар арасында үз лаеклы урынын яулады. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең белән дип язылган язмышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Бик тә бәхетле бар. Су буенда камышлар. Синең янда тарала бар сагышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Кырмазының камышлыгына ыясы. Күңелемнең юк бит сине уйлап туясы. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле бар. Киләсе резидентыбыз Алия Газетдинова. Алия татар сыйныфында укыган, бик тыныч, акыллы, үз-үзен яклый белүче укучы булган ул. Җырчының мәктәп еллары бик күңелле үткән. Мәсәлән, якшәмбе көне мәктәпкә уятырга онытканнар дип, сикереп торган чаклары да сирәк кенә кабатланган. Бер уянгач, кире йоклап китеп булмый. Ә якшәмбе көн ул бердән-бер озак итеп йоклый ала торган көн. Алиянең ул вакыттагы үкенү хисләре сезгә аңлашыладыр. Җырчының хатирәләрен яңарттык, ә хәзер клибын да карап үтик. Игътибар экраннарга.
Шатлык иттең, ут ялкыннар иттең, ярсу күңелемне, ярсу күңелемне. Бул син бул, уйларым бул, бул син бул, хыялым бул син бул, сулышым бул син бул, язмышым Бул син бул, уйларым бул син бул, хыялым бул син бул, сулышым бул син бул, язмышым Дуслар, исегезгә төшереп үтәм. Озакламый ТМТV музыкаль телевизион премиясын тапшыру тантанасы була. 15 июнь Башкортстан дәүләт концертлар залы. Килми калмагыз. Әлеге грандиоз тамаша тарихта беренче тапкыр Уфа шәһәрендә үткәреләчәк. Кызыл келәм, туры эфир һәм эстраданың иң-иңнәре. Сез ТМТV премиясына әзерлекне башлагыз, ә без хит-парадка әйләнеп кайтабыз. Һәм Гөлнара Мулланурованың клибын куеп җибәрәбез. Ярак илдән, оя ясыялары бүгеннән. Юрап сырап җиргә тынычлыкны, теләкләрне телим күңелдән. Туган якның яме гөрләвекле язда, туган җиргә кайткан казларда. Ашырга турган
11-нче мәктәп формалары зәңгәр төстә булган. Мондый төстәге кием үзеңне рәсми рәвештә тотарга өнди. Бүгенге көнгә килеп җиткәнче мәктәп формалары бик нык үзгәрде. Хәзер һәр илнең, һәр шәһәрнең, һәр мәктәбенең үз формасы. Киләсе җырчы Раяз Фасыхов та үзенең образларын еш үзгәртеп тора. Һәм костюмнары да һәр вакыт үзенчәлекле. Хәзер карыячак клибында да җырчы үзен яңа образда тәкъдим итә. Карыйбыз. Senin bilen tanış güngelim, sen benim canım hem birden birim. Yaktı yıldızım, mengelik nazım süyen. Tek senin bilen tanış güngelim, sen benim canım hem birden birim. Yaktı yıldızım, mengelik nazım süyen. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen bilen tanış güngelim, sen avrilgen günüm hem dönüm. Köktegi ayım, sen canakayım süyen. Tek senin bilen tanış güngelim, sen avrilgen günüm hem dönüm. Köktegi ayım, sen canakayım süyen. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Senin bilen tanış güngelim, bilen başkalar kirek tügelim. Nurlu kıyaşım, sen mi canaşım süyem. Senin bilen tanış güngelim, bilen başkalar kirek tügelim. Nurlu kıyaşım, sen mi canaşım süyem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Tek senin bilen tanış güngelim, jingel görmesin muhabbet gülüm. Alsu yüzlerin yana gözlerim, küdem, küdem, küdem. Музыкаль коймак хит парадын дәвам итәбез. Бүгенге тапшыруда без мәктәп хатирәләрен яңартабыз, матур клиплар карыйбыз һәм шәп җырлар тыңлыйбыз. Икенче урынны яулаган җырчыларыбыз DJ Радик һәм Айрат Сафин. Аларның клибында да зур хатирә яшеренгән. Бергәләп карыйбыз.
bulutta tаңнарда Bizning ışınışıga kıyaşta Sening ismi şişmey mыңaday Yazılgandır u menim yazmışqa Gömülüp nazlarga qalır biz yazlarda Yaşlık digen yazılarda Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Kara küzüme Minim süzler tügül süzgene Tügül türlerinden şıgada Turlar bulup aldığına düzüler Mübilip nazlarına kalırız Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gül birge yaşıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Gül birge yaşıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Yazı güllere çeşek atkanıda Sanılı kaşları sayrağanda Süvekdelerini birir biz Kıvıllar jırların tığılağında Gömülüp nazlarga kalır biz Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Gül birge yaşlıyık biz bir siride O gübekitleride Nasip etsin ömürge Иң соңгы, иң кайнар яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Безнең социаль шелтәрләргә языл. Җиңүчебезне игълан иткәнче, башта барлык катнашучыларны искә алыйк. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Син киткән юллардан әйтелми калды соңгыга. Мин түзәремне сагыш уйбасар йөзләремне. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагында, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам.
Жеңіл көрмесін мөхәббәт гүлім Алсу yüzләрің, яна күзләрім Күтәм, күтәм, күтәм Gül birge, yaşayık biz bir sırada O bәхетләрдә Nasip etsin ömürgə Gül birge, yaşayık biz bir sırada O bәхетләрдә Nasip etsin ömürgə Музыкаль коймак хит парадының бірінші урынында Бәйрәм абый. Оның аттестатын нибары 2-3 билгесе бизәп тора икән. Шулай да мәктәптә укыган елларын бик сагынып искә ала җырчы. Бәйрәм абый каникуллар җиткәнен көтә. Балаларын авылга кайтарып куячак, ә үзе җир җимертеп эшләргә җыена. Бәйрәм абый бу атнада абсолют җиңүче. Котлыйбыз! Yıllar alğa bara Yıllartından yollar qala Şapqan bulabız gümürge Şapqan bulabız gümürge Vaqt артыннан жетәргә Туқта вақыт туқта Bir gene minutqa Bir gene sekundqa Туқта, туқта, туқта Туқта инде туқта Яқабыздан tutma Birişemiyimiz hiç de Anlatma, anlatma Ey kuvabız dünyаны Kuvabız biz turmuşunu Atlıyız yürürəbiz biz Atlıyız yürürəbiz biz Tutam deyip biləbiz Tuqta vaqt tuqta Bir gene minutqa Bir gene sekundqa Tuqta, tuqta, tuqta Tuqta indi tuqta Yaqabızdan tutma Birişemiyimiz hiç de Anlatma, anlatma Бүгін һәм иртәгә Бар уйларыны шын итәргә Иңне иңгә куеп бергә Иңне иңгә куеп бергә Гомер юлларын үтәргә Туқта вақыт туқта Bir gene minutqa Bir gene sekundqa Туқта, туқта, туқта Туқта инде туқта Яқабыздан tutma Birişemiyimiz hiç de Anlatma, anlatma Tuqta vaqt tuqta Bir gene minutqa Bir gene sekundqa Tuqta, tuqta, tuqta Tuqta indi tuqta Yaqabızdan tutma Birişemiyimiz hiç de Anlatma, anlatma Бүгінгі тапшыруыбыз озағына да якынлашты. Сіз иң шәп клиплардан һәм җырлардан торган музыкаль коймак хит парадын карадыгыз. Оның алып баручысы мин Алинә Давыдова булдым. Сау булыгыз!